Кәрим Тинчурин исемендәге театр ашык сәхнәдә спектакльләр күрсәтүне дәвам итә. Артистлар да, тамашачылар да очрашуны зарыгып көткән. Кайбер спектакльләргә билетларның сатылып бетүе шул хакта сөйли. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан туй алдыннан спектаклен карап, артистлар һәм тамашачылар белән аралашып кайтты. Театр кием илгешеннән башлана дип әйтергә күнегелгән. Әмма бүгенге шартларда ул температура үлчәүдән башлана. Өстәвенә чиләкләп куйган яңгыр да тамашачыны нәкъ спектакльдәгечә сайлау алдында калдырды. Ләкин ахыр чиктә театрга булган мәхәббәт көчлерәк булып чыкты. Таш яуса да уйныйбыз дигән фикердә без үзебез шулай дип үзебезне көйләдек. Һәм инде үзенчәлекләренә килгәндә бу беренчедән тамашачылар өчен дә яңалык, һәм без артистлар өчен дә күреп, татып, тотып караган әйбер түгел. Шуңа күрә бу тагын да дәрт өсте дип әйтик, без тагын да кызыклырак үзебез өчен. 13 елдан бирле уйныйбыз, аның премьерасы 13 елда булды. Әле һаман да барыбер ниндидер дулкынлану хисе бар. Ролемә килгәндә ул бик характерный роль инде. Монда биергә дә туры килә. Менә хәзер шушы сәхнәдә инде белмим, әллә тамашачы янына төшеп биисе буламы инде. Һәм менә тамашачыга килгәндә инде аларга бер нидә булмыйчы, туңмыйчы спектаклебезне ошатып, яратып, кайтып китсеннәр иде инде. Спектакльне мондый вазгыятьтә 50 кешегә карау рөхсәт ителгән. Араларында Тинчурин театры спектакльләрен бер дә калдырмый карап баручы тамашачылар да бар. Мин көттем ачылганны. Мин бик шат. Котлыйм аларны. Шулай тагын киләм иртәгә дә. Ачык сәхнәдәге спектакльләр 15 августка кадәр дәвам итәчәк. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.